Луиза, бу хатым сиңа беренче хатым. Күрәсең, мин инде сиңа хат яза алу көненә ирештем. Гомеремнең яңа чоры ябылудан хезмәт сафына кайту чоры башланды. Мин бүгеннән башлап икенче колониядә. 5 балтаны чыккач сул якта. Минем әле монда беренче көнем генә. Биредәге тормыш яңа һәм ягымлы булыр кебек тоела миңа. Биредә беренче көнем булганга нинди эштә буласым билгеле түгел әлегә. Ашау-эчү төрмәдәгегә караганда байтак яхшы. Мин бүген үк инде үземне тазара башлаган кебек хис иттем. Исәнлегем яхшы һәм моннан соң да инде исән булачакмын. Мин бары сезнең турыда борчылам. Безнең чәчәкләребез, балалар, гөлебез һәм идегәебез исән сау микән? Тормышыгыз ничек икән? Ә син борчылма, Лу. Мин дә Адычканың әтисе кебек үк акланып үз гаиләмә кайтырмын. Син моңа, Лу, бик нык ышан. Биредә урнаша төшкәч күрешергә дә рөхсәт алырга мөмкин булыр. Киемнәрем нык әле. Миңа кулъяулык кына кирәк. Башка бер нәрсә кирәкме шикелле. Передачаны биредә дүшәмбе көненнән башка һәр көнне кабул итәләр. Ләкин үзеңнең тормышыңа балаларны тукландыру, тәрбия итү эшенә авырлык килерлек булса, миңа передача китереп мәшәкатьләнмә. Лу, сез исән сау булсагыз, мин сау. Сез тук булсагыз, мин тук. Исәпләп карасаң, аерылганнан бирле 5 ай гомер үтеп китте инде. Гөлгенә байтак үскәндер, акыллы, сөйкемле кыз булгандыр инде. Ул кояш кебек нурлы һәм түгәрәк хәлдә, 4 яшьлек нәни хәлдә минем күз алдымда басып тора. Аны тагында тәгәрәкләбрәк күрсәтә торган йонноч туны аңа кыскарып калгандыр инде. Идегә йөгереп йөри торган егет булгандыр инде. Ә ул ваннада шыпырдап, су кереп, куенып ята торган малыш хәлендә минем күз алдымда басып тора. Сөй син аларны, Лу. Минем өчен сөй. Минем өчен дә үп. Мине инде алар мин иреккә кайтканда романдагыча байтак үскән хәлдә каршы алыр. Һәм ул очрашу бик күңелле һәм язып бетермәслек күңелле булыр. Үстер үзләрен, Лу. Үстер. Безнең җегетнең, идегәйнең эше гөлебез хәленә караганда шәбрәк. Ул миннән 4 кенә айлык көенчә калды. Ул мине гөлүз сагынган кебек сагына алмый. Аңа җиңел. Ә гөлем, чәчәгем мине юксынып, мине сагынып, минем кайтканны көтеп борчылгандыр. Нигә инде әттәсем тиз кайтмый, дип сине дә борчыгандыр, Лу. Менә шул йөрәкне өзә минем. Ләкин мин моны түгел, ә аның күңеллеген, шаянлыгын күз алдына китереп юатам үземне. Шундый юксынуларны, сагынуларны кичергәннән соң, яңадан бергә яшәү нинди күңелле булыр, Лу. Лу, Фатихка, Кадриягә сәлам әйт. Хат яз. Үзеңә һәм балаларга сәлам белән, Хәсән.